Матур яз башы белән бергә гүзәл юбилей тантанасы Курмаевка авылында гомер кичерүче милләттәшебез Ахмерова Дания Абдулкадир кызының ишеген шакыды. Бүген аңа 55 яшь тулды. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан Санкт-Петербург шәһәреннән сеңлесе Галия гаиләсе белән, апалары Нажия һәм Адилә гаиләләре белән котлыйлар. Әлеге теләкләргә барча туганнары да бик теләп кушылалар. Әгәр һәр кешенең тормыш көндәлеге булса, иң өлкән укытучы, язмыш үзе дигәннәре безнең якыныбызга көн сайын яшәве өчен гел бишле куеп барган булыр иде. Туса да туа ул бу дөньяга киң күңелле, олы йөрәкле кешеләр. Нәк безнең сеңелебез, апабыз шикелле изге җаннар. Бүген син үзеңнең асыл 55 яшьлек юбилееңне каршылыйсың. Аның шул кадәр ямьле икәнен үзең дә сизгәнсеңдер. Чөнки син аны Аллага шөкер, саулыкка исәнлеккә төренеп, барында булдырып каршы аласың. Ике улың, Марат һәм Алины дөньяга китереп, Яфәр абыем белән инде киленегез гүзәл бүләк иткән алтын алмадай оныкларыгыз Ринат һәм Рамилга шатланып яшисез. Гомере буе син бер эштән дә курыкмадың. Җиңсызганып колхозда хезмәт иттең. Өстәвенә, син иҗтимагый эштән гомердә дә читтә тормыйсың. Депутат буларак та эшләп киләсең. Авылдашларыңа ярдәм кулы сузып, аларның ихтирамын казанып, хөрмәт һәм рәхмәткә төренеп яшисең. Туганнарыңа килгәндә, син бик тә олы йөрәкле, шәфкатьле кардәш. Хәлеңнән килгән кадәр гел ярдәм итәргә тырышасың. Бар авырлыкларны да, шатлыкларны да үз итә аласың. Аллага шөкер, апа-сеңелләр булып без бик тату яшәп киләбез. Алда да аралашуыбыз өзелмәсен. Туганлыкның кадерләрен белик. Без сине нык яратабыз. Ә юбилей көнендә изге теләгебез саулыкка төренеп, иман байлыгы белән якыннарың янәшәсендә 100гә кадәр барып җит. Яз айында тугангамы, син язлардай матур, ягымлы, каршылыйсың ачык йөзең белән, әзер була һәр чак табының. Һәр гомернең кышы, көзе була, ә синеке һаман җәй килеш. Кешелегең сине яшәтәдер шулай яшь килеш. Картаям дип хафаланма, узды вакыт шүт кенә. И güzel җан, синең өчен 55 яшь шүп кенә. Бит алмаңны ни кызарткан? Яңгыр микән, кар микән? Сине күреп сокланмаган берәр ир-ат бар микән? Дулкынланмый ачып булмый гөл бакчаңның капкасын. Чәчәккә кырау төшүдән Ходай үзе сакласын. Бәйрәмендә караңгыдан бушандыра тор безне, дөньяның матурлыгына ышандырып тор безне. Кадерле Дания Абдулкадировна, чын күңелдән бар теләкләргә дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерле минем дигән. Туган көнең белән котлыйм, җырлар язам бүләккә. Сине гүзәлкәем матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыга югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыга югалма. Агым суларга яшьлегеңне кызганып, утырма туган көнеңдә яшьләреңә шыланып. Исен җилләр назлап сине баш исеп
Günler koyunlar, sayrar kuşlar koyun soyun, sinde yılar soyraplar. Bäxetli bol koydu kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yattı bolsun, karangıda yoğalma. Bäxetli bol koydu kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yattı bolsun, karangıda yoğalma. Gözüler kebik sarılanma, kışlar kebik oğarma, jeyler kebik yağımla bol, ümit bağla yazılarga. Gelir bäxet bik götürüp, şatlığında köp bular. Gazet elken bulak itken, iň zor bulak şu bular. Bäxetli bol koydu kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun, karangıda yoğalma. Bäxetli bol koydu kurma, sağışlarga uğralma. Tuğan könün yaktı bolsun, karangıda yoğalma. Tuğan könün yaktı